туған тілімізді, мұңымызды ең ұлы қазына көріп яшаусы, құрметті милләттәшләрем. Бұнан байтақ жылдар элек «Халқыма хат» исемле поэмамды мен ушундай сөздер менен тамамлагайным. Туғанынан язган ярты ятим, туған тілінен язган 100 ятим, тілді тузакларлык гамсызлыктан уян халқым, қозғал милләтем. Һәр тілде шундай бүйік сөздер бар. Мына шул бүйік сөздер арасында менің үшін бигрәк тә кадерле булган, иң кадерле булган сөз турасында мен шигырь укыйм сезгә. Ул бер сөз дип атала. Бер сөз белән адашканда юлдарымды яктыртамын шул сөз менән. Шул сөз менән авыр зала еңел күреп, мин тауларга елеп менәм. Бер сөз белән улатайдар васыяты ошо сөзгә кыйган һымак. Ваттарның яқты нурын, яхшы йырын ул үзенә йыйган һынап. Башка сүзләр нур алырга йыелгандар ошо сүзнең тирәһенә. Охшатамын һәр сак уны телемдәге бар сүзләрнең йөрәгенә. Ни самакат, асыл хала, атыл хала, хатылмаган һис бер көскә. Яу купканда сафтар буйлап юл башлай, устан уска, шул сүз ускан Башкортстан. Кадерле милләттәшләрем, менә соңгы вакытта безнең тормышыбызда бик матур юла барлыкка килде. Әдәбиятыбызның күренекле үз осталарына арналган конкурслар оештырыла башлана. Бұл конкурсларны безнең Ватандаш журналы, Шоңкар журналы оештыра. Республика буйлап һәм республиканың ситтәлә Рәми Гарипов ижадына арналган «Минең Рәми» дигән бик матур шигъри ярыш үтте. Мин уйлайым, үзенең телен, үзенең моңын, үзенең рухиятын якын күргән яшелә, кесеһелә, олыһыла бұл матур очрашулардан ситтә калмас, якындан катнашыр дип уйлайым. Шулай бергәләшеп, аралашып, әдәбиятыбызны пропагандалап, халыкка yetkirib, халык менән аралашып яшәргә яздым.